Абдулла мулла Дума депутаты булып эшләгән вакытта шул мәчетне салдырган. Вот шул ел 100 ел инде артыгы белән. Авылда бер генә мәчетме? Бер мәчет. Бер генә. Шундый шул беренче мәчет. Ну, аның тагы да нәрсә инде историясе. Ул мәчет инде аннан соң, аннан соң кайчан инде мәчетләрне җимерделәр, манараларын төшерделәр. Бу 30 елларда да инде, буймы? 31 ме, 30. Да, 34 нче, 30 шул, шул елларны инде, да. Аннан да Әхмәт мулла инде, Әхмәт хәзрәт мулла аны алып китеп ул вакытта атып үтерделәр. Абдулла мулланы. Юк, Әхмәт. Әхмәт мулланы. Абдулла мулла инде ул вакытта үлгән иде. Үлгән булган, наверное. Ул эләкмәгән шул нигә. Репрессия. Да. Аннан соң инде бөтен мәчетләрне имереп бетергәч, бу мәчет инде анда төрле хәл, бу инде монда детдомда булып калды. Анда инде колхоз складлары да булып калды. Манарасын кисеп төшергәннәр инде. Да, манараны төшергәч, анда склад, зерна да төяделәр инде анда. Анда детдом булып эшләп, теге балалар анда бик күп инде зур хозяйство да бар иде инде, бу мәчет кенә түгел, тагы да башка хозяйстволар да бар иде, анда шул детдом булып калды. Аннан бәрелгән торды, заброшенный торды, ничә еллар буе бәргән тордылар, ул имерелеп бетте, башы да калмады, бер нәрсәсе калмады. Аннан соң төзәтеп, төзәтеп, больница ясадылар. Озак еллар больница булып торды. Больница булганнан соң, аннан инде бу, бу заман киткәч инде шул мәчетләр ачыла башлагач, бу бирделәр инде шул безгә бирделәр инде. Мин шул туксанынчы елда анда манара күтәрелде. Ничәнче елда? Туксанынчы елда. Шул туксанынчы елдан бирле мин эшлим инде шул манара күтәрелгән бирле.